Сәлем, мин Рима Бикмөхәмәтова, мин журналист һәм мин мөхаҗир, эмигрант. Минем тормышым 2022 елда тамырдан үзгәрде. Минеке генә түгел, йөзләгән, меңләгән кешенең тормышы үзгәрде. Без төрле җирдәбез, кемдер һаман да күчеп йөри. Сәлем, син кайда? Исемле подкаст шундый кешеләр турында, үзем турында. Һәрберебез мөхаҗирлекне төрлечә кичерә. Һәм бу турыда без үзебезчә чәй эчә-эчә сөйләшәбез. Шәйләр кайнады. Сәлем, Ләйсән, син кайда? Сәлем, Рима, ассаламу алейкум. Мин Истанбулда, син кайда? Без күршеләр, мин дә Истанбулда. Күршеләр булсак да, нишәйгә килеп, йөгереп килерлек түгел. Истанбул бик зур. Мин Ләйсән белән таныштырам үзебезнең тыңлаучыларны. Ләйсән Татарстаннан, ул хуҗабикә, 3 бала үстерә ире белән. Менә бүген дә без аның белән мөхаҗирлектәге хаятыбыз, тормышыбыз турында сөйләшәсебез килә. Ләйсән, менә мин яры инде бер башым, бер теге җирем дигәндәй тоттым да җыендым, киттем. Ә сездә 3 бала. Сез ничек җыенып киттегез? Нәрсә шул кадәрем үтәрде? Ой, Рим, беләсең, без бит баштан уйлап куймадык аның турыда. Шуның өчен, күп кешенең шулай булгандыр инде ул бу вакытта, име? Минем баштан ирем китте. Сентябрьдә, 1 ел элек, СНГ иленә. Анда безнең бер фирма бар иде. Фирмага эшкә дип инде китте ул анда. Мин күп ел эшләмәгән идем. Менә ул китер алдыннан гына эшкә чыккан идем. Миңа шундый ошаган иде эшем, мин шундый дәртләнеп эшли башлаган идем. Миңа шундый эше иде безнең коллектив. Шайтан да кертмәде миңа уйны. Бәлки мин дә аның белән китеп барырмын дип. Без ул киткәндә бер төн içендә уйладык та, иртә белән нинди билет бар, шуның белән китеп барды ул. Теге ирләр кубып чыгып киткән рәттән синең дә ирең чыгып китте. Һәм вакытлыча гына булачак дип уйлау бар идеме? Без дөрестән дә уйлаган идек. Бер-ике чай хотя бы түзеп торырбыз, бер-беребездән башка. Әйдә, хәзер менә күпме запас бар, барсында ал да кит дип, ул китеп барды. Мин балаларны үзем нигә йөрттем? Мәктәпкә. Безнең мәктәбебез бик яхшы иде. Эшкә дә бардым. Барсына да өлгереп бардым кебек инде. Балалар да бик сизеп алмадылар инде. Әти юк дип, анда бер ай, может, 1-2 ай, алар гел сөйләшеп торгач, гел кич белән алар бөтенесе бергә дәрес әзерлиләр иде. Мин эштән кайткан вакытка хәтлек, алар әтиләре белән дәрес әзерлиләр һәр көнне бу. Һәм шуның өчен бәлкидер алар бик каты сагынмадылар. Аннарысын 1-2 ай үткәч, алар бик каты сагына башладылар. Кичкенәсенә минем 7 яшь кенә иде әле ул. Ул бик инде бик сагынды инде, елады, сагынды. Без инде анарга аңлаттык. Менә хәзер бүтән илдә әйтеп индек, нинди илдә икән әйтеп, бүтән илләрдә бөтенләй әти-әниләрсез калган балалар бар. Син түзерсең, син менә һәр көнне видеодан сөйләшеп торасың әтиең белән дип без аңлаттык, алар аңладылар. Ләкин барыбер сагынуларын күрсәтәләр инде әтиләре белән сөйләшкәндә дә, бераз шунда 1-2 булса да яшь чыгар балалар. Мәктәптә кеше белән теге әтиләре китергәндә, янда күмәк спектакльләргә барганда әтиләре килгәндә, кызым инде нитәйде, анарга 10 яшь, ул әзрәк йомшарып, шунда укытучылары миңа әйткәли иде, менә кызыгыз бик сагына бит әтисен дип. Без күпме тордык була инде, иремнән башка, февральгә хәтлек, ул сентябрьдә китте. Берничә ай, 6 ай буламы, ярты ел әтисез яшәдегез булып чыга инде. Әтисез дип матур түгел инде ул, әйме? Шиттә Онлайн әти белән шулай. Менә шулай яшәдек тә, аннарысын бер ара бик авыр булып алды инде. Минем аякка операция ясарга туры килде. Мин эшкә дә чыга алмадым, балаларны да йөртә алмадым. Минем әтием килеп миңа булышып торды инде, әти карады. Минем эшем өйдән ерак түгел иде. Һәр көнне коллегалар килеп булышып китеп тордылар инде гел. Аннарысын бер көн уйладык та без ирем белән бөтен нәрсәне бер атна эчендә тулысынча җыенып, фатирны арендага биреп, кеше табып, менә бер атна эчендә җыелып, балаларны мәктәптән укудан алып, анда документларын җыеп бит әле, аннары китеп бардык инде без.
Мен күз алдыма китере алмыйм мондый хәлне, чөнки әйтәм бит, бер кеше җыенып китсә бер хәл, сез 4 кеше җыенып киткәнсез. Менә балалар ничегрәк кабул итте? Вакытлыча сәфәрме, озакка китүме? Ничегрәк аңлаттыгыз? Менә ул бит балалар сезнең мәктәп балалары, алар көн саен мәктәпкә йөриләр, аларның дуслары бар, туганнары бар, алар ниндидер бер мөхиткә күнеккән. Менә балалар белән аралашу, аларны китергә күндерү ничегрәк булды сезнең? Без теге бик аларның теләкләрен сорап торырга вакыт булмады инде. Без аларны теге русчалап әйтәм инде, ярама. Перед фактом поставили дип әйтиммесең, без китәбез дип. Алар әлбәттә инде баштан бик шатландылар. Бер-ике көн бик шатландылар, алар әтиләрен күрәбез дип, инде бик инде шатландылар. Бөтен мәктәпкә сөйләгәннәр инде алар. Менә без әтибезне күрәбез дип, инде бик дәртләнеп сөйләп йөргәннәр. Аннарысын бер-ике көн узды шатлануларыннан соң, аннарысын ахырсы аңлый башладылар алар. Без әлбәттә инде аларга әйттек, без берәр кайчан әлбәттә кайтабыз, ләкин менә хәзер сез күз алдына китерегез, без сәяхәткә барабыз кебек, озак сәяхәткә. Әлбәттә сез укыячаксыз, ләкин өйдә дусларыгыз булмаячак, ләкин сезнең дусларыгыз белән сез һәрвакытта аралаша алачаксыз, телефон аша дип. Җаен табырбыз дип инде без аларны тынычландырдык, ләкин зурсына 12 яшь. Ул дусларының мнениесына күбрәк карый. Барсы да шатландылар, біз біздің кеткенге де, о, шәп, вот, сіз башка жерде яшәячәксез, менә ничек текә, менә ничек кәттә дип әйттеләр ди. Ләкин барыбер менә без аннарсын именно менә бу мәктәпкә кайтабызмы, именно менә бу сыйныфка кайтаммы дип, ул күбрәк сөйләнде. Кызым, ул күбрәк авыл җанлырак кеше. Мин авыл кызы булганга, ул с гордостью сөйли инде, вот минем әнием авыл кызы, мин дә авыл кызы булачакмын дип. Ул бик каты авылны сагынырмын дип уйлаган иде ул вакытта китер алдыннан инде. Мин менә ничек авылга кайтмыйча, ничек була ул мәктәп турында аерым теге бик җылап маташмады дип әйтим инде. Авыл дигәннән туганнар, әти-әниләр, алар ничек кабул итте? Чөнки безнең татарда ул ни нәсел җепләре, туганлык җепләре, элемтәләре ныклы һәм чит илдә бәхет эзләп йөрисез дигән шелтәләү булдымы? Бында да бит инде кешеләр калды, бөтенсен сөреп алып китмиләр дип бит инде дип әйткәннәре булдымы? Яки сез менә туганнарыгыз белән ничек аерылыштыгыз? Безнең әни инде күбрәк ул теге Аның үзенең әнисе дә кайчандыр бөтен гаиләсен ташлап Башкириядан Татарстанга кияүгә чыгып китеп, алар туганнары белән бик сирәк, бер 20 елга бер генә күрешеп аралаша иделәр. Хатлар языша иделәр инде. Ул әни шунардан бик курка иде. Менә минем балаларым берсеннән берсе вот әбикәегез кебек буласыз инде, әбикәегез кебек буласыз инде дип гел курка иде. Минем сеңелләрем дә минем кечкенә сеңлем кияүгә чыгып Төмәнгә китеп баргач та бик нидә иде әни, кайт инде, кайтала яшәргә ярам, бик туганнарым белән яшәргә кирәк дип. Ләкин минем ирем китеп баргач, ул әйтте, нинди аерым яшәү инде ул, ирең белән бергә яшәргә кирәк инде дип. Ул гел индәп торды инде. Әйтәм, ярар, һәр тынычлангач ул кайта дип, мин аны тынычландыра идем. Балалар белән мин ирем янына китәм дигәч, минем әни киресенчә шатланды. Без бит мишәр ягыннан. Ул әйтә, конечно, син нәрсә инде? Мужиктан башка аерым тормый бит инде, бер нинди дә путлы кешеләр аерым тормый. Конечно, китергә кирәк. Алар бик ниттеләр инде безне. Шатланып алдылар. Әти дә шулай әйтте, но барыбер инде кайтасыз, кая, читтә кем китә анда, бүтән җирдә кем китә сезне. Һәм шуннан да кирәкме сез чит илдә, менә Истанбулда, син үзеңне гомумән мөхаҗир дип саныйсыңмы? Ничек сиңа менә яшәү Истанбулда? Истанбулга без билеп Истанбулга барасыбыз килә дип килдек бит без ирем белән сөйләштек тә менә ул беренче барган җир анарга бик ошап бетмәде инде. Мин дә әйтәйдем, менә син Истанбулда булсаң, мин кунакка килер идем дип. Баштагы мәлне мин бит кунакка барып кына йөрдем, анда айга 1-2 тапкыр бәлки шулай инде. Кайып киләм, кайтам, шулай йөргән идем. Эштән ничек җибәрәләр шул вакытта. Һәм Истанбулга бәлки күчеп карарсың дип сөйләшә башлагач, нәрсә дөрестән дә
Истанбулда бүтін жерде мәчетләр, рәхәт. Без инде монда күп еллар, бер 10 ел элек килә башлаган идек. Һәр елны килергә тырыша идек инде. Ирем белән бергә генә. Балалар белән түгел, без шундыйрак әти-әни. Балаларны өйдә калдырабыз. Калдыра идек. Һәр ничек булыр белмим шул. Аларга авылда рәхәтрәк, әби бабай белән аларга рәхәтрәк дип, үзебезне утешать итәйек тә китеп бара идек икәү. Һәм без монда бүтән тәртипләрен, ничек йөрү тәртипләрен, ничек кайда, ничек тору тәртипләрен барсында башка җиргә караганда ачыграк күз аллый идек. Шуның өчен әйдә күчеп кара әле, нигә дип, Истанбулга дип, тиз арада гына без ничектер күчтек тә, фатир таптык. Бик яхшы җирдән һәм безнең өчен теге мөхаҗир ул хиҗри сүзе белән бер нимә икән? Иммигрант дип әйтәбез инде, мөхаҗир. Ләкин туган ягыннан, урыннан киткән кеше. Дини төшенчә хиҗрәт кылучы. Шундый фикер дә безнең бар иде менә монда. Без килгәндә Рамазан аена, ураза вакытында туры килде. Һәм без шундый рәхәтләнеп, без моны кабул иттек, шундый шатланып, безнең янда гына мәчет, без һәрбер тәравих намазына йөрдек, балалар белән бергә ураза тоттык. Алар инде үзләре дә шундый шатландылар инде. Без тора торган менә бу хәзерге җирлектә, мәхәлләдә, без йөри торган мәчеттә, анда балаларны тәравихка бик көтеп кабул итәләр инде, аларны каршы алалар, аларга һәрбер намаздан соң җыен шоколад, конфет, анда сура торган чупа-чупслар таратып бик теге җәлп итәләр инде. Безнең өчен ул күбрәк хиҗри кылган кебек булды. Мөгъҗизалар була торган изге айда килгәч, сезгә шундый балаларга да үзегезгә дә кирип китү җиңелрәк булгандыр. Ләкин Ләйсән, 3 бала белән Истанбулда яшәү бик кыйммәт. Истанбул мәсәлән, ул элекке елларда килә торган шәһәр түгел, фатирларга бәяләр котырып үсте, ризыкларга котырып үсте, транспортка шулай ук. Менә сез моны ничегрәк күтәрәсез, ни кадәр сезгә авыр? Без баштагы мәлне килгән вакытта ул хәтлек түгел иде. Кыйммәт иде, әлбәттә, Казан белән чагыштырганда. Безнең исебез китте инде. Без әле килгәннән бирле кара ит ашаган юк. Бәлки ул рактан үлмәбездер. Может, шуның файдасы булыр. Нәтиләсә нәрсәдән уңай якны эзлибез дигәндәй. Менә дөресен әйтергә кирәк, Ләйсән, төрекләр үзләре дә сыер итеп бик аз ашыйлар, чөнки ул кыйммәт булып санала. Кыйммәт булып санала, ләкин алар анарга өйрәнгәннәр һәм барыбер ниләрендә рационнарында аларның ит бит гел бар бит инде. Алар теге күп иттереп теге кушсалар да, төрле нәрсәле ул, төрле яшелчәләр кушсалар да, барыбер әз генә булса да, барыбер итне кушып җибәрәләр. Әле бит без килгән вакытта балык сезоны биткән иде һәм гел тавык кына калган иде. Безгә бу шул хәтлек менә именно ризык мәсьәләсендә әйтәм мин, әйме? Без килгәч, бу безгә бик сизелде дип әйтим мисен. Без санап карыйбыз да, ничек соң бу шулай. Булуы мөмкин түгел бит анда 3,000 килосы итнең. Мәсәлән, без Казанда ала торган итне, әлбәттә инде Казанда алмыйбыз, анда әти китерә безгә. Ул күпкә сызрак. Без аны санамый торган булганбыз, кадерен дә белми торган булганбыз. Монда бик кыйммәт әлбәттә, йөрергә дә без теге күп чыгып йөрмибез әлбәттә, ләкин шәһәрнең бер очында торсак, документлар әзерләргә, әллә кая барырга кирәк. Без тиз генә күнә алмадык дип әйтим инде. Күнеп булмый инде ул, Ләйсән, ул бәяләр көн сайын үскәнгә, мин үземдә авыр кабул итәм аны. Син соңгы тапкыр кайчан күрдең тавык филесенең күпме торганын? Менә мин кичә карадым. Мин егылып китә яздым. Күпме булган, Ләйсән? 250 лира. Ул безнең акча белән күпме инде? 4 тапкырлык 1000 сум. Менә кемдер тыңлап безне артыягызга үтсен әле хиҗрәт кылуыгыз, сәяхәтләрегез дип әйтергә мөмкин. Аллага шөкер, өйдә генә утырабыз, Аллага шөкер, Уфада, Казаныбызда утырабыз икән дип утыралардыр әле менә тыңлап. Бәлки әйтәләрдер әле. Безнең яклар булса, яхшы булган мына. Әллә кая йөрмәскә идегез качып. Ләйсән, аңлавымча, сез ниндидер тормышыгызда кайышларыгызны буарга туры килгәнендәме, күбәйберне кысарга, алмаска өйрәндегезме, балалар белән ничегрәк килешәсез? Без ул кайышларны идән алып килдек, ахырсы күп иттереп кысарга туры килде.
Не безнең мәсәлән шундый ни бар иде үзебездә торганда һәр җомга алар бүләк сорыйлар. Без туган көннәргә теге внимание бирергә тырышмыйбыз, күбрәк җомга көнне, һәр җомга көнне берәр нинди бүләк алабыз аларга үзләре сораган. Зур бүләкләр түгел әлбәттә, анысы Корбан гаетенә һәм Ураза гаетенә. Алар монда килгәч әйтәләр, бүген бит җомга, бүген безгә бүләк буламысың? Без аларга аңлатабыз, ну әлегә юк. Сез санап барыгыз. Бәлки берәр кайчан без аны җыеп барсын бергә бирербез дип. Әлбәттә инде бик сирәк кенә булса да аларны шатландырырга тырышабыз. Алар сораган җиргә барырга, бергә пикникка чыгарга, ләкин барсын да санап кына, кысып кына аңлаткач аңлыйлар бит инде алар балалар тупойлар түгел. Сәлам, син кайда? Шулай да менә өлкәннәргә моны аңлату җиңелрәк, сабыр итәргә кирәк дип, көтәргә кирәк дип аңлыйсың син. Кешегә дә аңлату җиңелрәк. Ә бала күңеле ул икенчерәк. Менә без кайчан кайтабыз, ни өчен без монда, ни өчен без бабайлар янында түгел, нишләп без дуслар белән уйный алмыйбыз, нишләп без кунакка булса да кайтып килмибез дигән сораулар бирәләрме? Җәй көне бик каты сизелде инде, алар бик сорадылар. Әйдәгез авылга, ярыймы без авылга кайтабыз, сез безне авылга кайтарып килегез. Алар күбрәк авыл турында сорыйлар. Авылда, чөнки авылда аларны тәмле ашаталар, бернинди дә анда теге юк, син бүген туңдырма ашамыйсың, җомга көнне генә ашыйбыз дип. Шундый әйберләр юк. Иртә белән уяталар, тәбә ризыгы белән, теге аларның шундый исендә калган, ул авылда аерым атмосфера дип әйтим инде, аерым якын атмосфера, һәм алар бик каты кайтасылар килде авылга. Алар бернинди дә Казан турында да бер нәрсә сорамадылар. Әлбәттә, мәктәп турында сирәк кенә булса да әйтәләр иде. Без аларга әйтәбез, авылга без кайтачакбыз, әлбәттә, берәр кайчан. Ләкин хәзер түгел. Но әйдә без әбекәй белән бабакайдан сорыйбыз, безгә билет алып бирсеннәр, я үзләре килеп алсыннар. Менә шулай. Алар аңлыйлар, ләкин әйтмиләр теге телләре белән. Без беләбез инде сезнең билетка акча юк, ләкин әйдәгез без үзебезнең анда теге связьләр аша табабыз. Билетлык табабыз һәм кешесен дә табабыз безне алып китергә моннан. Ләкин җәйгелеккә менә барыйк без авылга дип. Юк инде без теге особо нитмәделәр алар, теге баставать итмәделәр. Мондагы менә без тора торган җир бик әлхәмдүлиллә, безгә шундый яхшы җир туры килде. Без Ситедә снимать итәбез квартираны, фатирны. Сите ул ничә аңлатырга икән Риманы? Аерым бер өй дип аңлатырга кирәк, үзенең йорты, ишек алды белән. Ул шундый бездәге жилой комплекс инде, чит кешеләр монда керми, анда ниләр, нәрсәле ул, теге охранниклар басып торалар инде кергән җирдә, шлагбаумнар белән, һәм аерым аның бакчасы бар, бик зур, яшел, бик зур бакча, да балалар уйный торган җирдә, теннис мәйданчыгы да бар, баскетбол мәйданчыгы да, футбол мәйданчыгы да бар, аерым хамам, сауна, бассейн, бөтен нәрсәсе бер җирдә. Biz bilmiyim bizge менә бу теге biz аны белмәдек тә хәтта без килеп карадык фатирны гына безгә бер нәрсә күрсәтмәделәр аерым менә фатирны күрсәттеләр дә без карадык та все безгә все устраивает бәясе дә артык теге тешли торган булмады соңыннан белдек инде оказывается тешли торган булган но хәзерге бәя белән чагыштырганда хәзер менә без арендага ала торган кичкенә генә менә бер бүлмәле фатир түгел инде ул студия бер бүлмә барлыгы бер бүлмә шундыйларны монда 2 тапкырга артыграк арендага бирәләр һәм безнең бу җир балалар өчен шундый бик уңайлы бик уңайлы булды. Алар гына бер кая да йөртергә кирәкми. Без монда килгәнче мин аларны йөртә идем бассейнга. Почти һәр көнне. Монда үзенең бассейны булгач, алар инде йөзә беләләр. Бассейнда алар таныштылар, нидер рус телендә сөйләшүче башка малайлар белән, менә улы улым һәм кече улым. Алар белән бергә менә һәр аралашалар, алар бергә йөриләр. Кызым минем белән ул бассейнга йөри һәм ул да бүтәнсе белән аралаша. Телне белмәсә дә
Türkçe тілінде білмесе де, ол инглизче аралаша ала. Біздің мектеп яхшы иде, һәм инглиз тілі бик көп иде. Аларга жайлы. Түрк телен белмәсәләр дә аралаша алалар. Ләйсән, сезнең балалар татар телле балалар. Алар белүемчә татар мәктәбенә йөргәннәр, татар бакчасына йөргәннәр. Менә бу Төркиягә килеп кергәч, Стамбулда яши башлагач, татар теле никадәр файдалы булды? Никадәр алар кулланалар татар телен? Һәм менә аларга үз тирәләрендә дусларын тупларга ул ярдәм иттеме, юкмы? Әлбәттә, инде безгә күпкә җиңелрәк туры килгәндер. Мәсәлән, Рәсәйдән киткән башка рус телле кешеләргә караганда, алар белән чагыштырганда, безнең балалар гел татарча гына сөйләшәләр иде. Чөнки аларның әтиләре русча сөйләшсәң, минем белән сөйләшмә дип әйтә иде гел кичкенәдән. Алар бакчада йөргәндә бөтенләй белмиләр иде рус телен. Бөтенләй белмиләр иде. Безгә әйтәләр иде, ничек сезнең балаларыгыз мәктәпкә кергәч сөйләшә алыр дип. Без татар гимназиясына бирдек баштан 2 баланы, аннарысын күчтек тагын татар полилингваль мәктәпкә. Һәм анда да укытучылар да татарлар иделәр, алар белән күбрәк татарча сөйләшергә тырыша иделәр. Теге яңа мәктәп булып, анда рус телле балалар күп булса да, барыбер татар телен бирергә тырыша иделәр. Һәм алар монда килгәч, алар әйтә иделәр, biz bütün сүздән аңлыйбыз дип. Шу хәтлек исләре китеп, алар бит татарча сөйләшәләр, ләкин бүтән төрле алар кыланып сөйләшәләр дип әйтә иделәр алар. Нәрсә соң алар кыланып сөйләшәләр шулай? Татарча сөйләшәләр, үзләре кыланып сөйләшәләр дип шулай әйтә иделәр. Аннары соң инде, юк икән, вообще бүтәнләй бүтән төрле. Теге тыңлый башлагач, тиз генә тыңлап алганда, алар теге Татар ләкин икенчерәк итеп кабул итәләр инде, катлаулырак тел дип. Әйе, шулай ук, ләкин үзгәртеп бетергәннәр дип инде. Алар мине көләләр иде, менә әниемнең дә бит мишәрчәсе үзгәрткән татар теле, менә шундыйрак инде дип. Ой, үз төрекләргә әйтә күрмәгез, бу татар теленнән бозылган тел дип. Авыррак кабул итерләр. Ашыйлар алар бездән нәрәе. Безнең монда күршеләребез, без монда килгәч, мин сөйләсәм ярыймы? Сөйлимме? Без монда килгәч, таравих намазында таныштык бер кыз белән дип, мен өзімді кыз деп саным. 37 яш анарға да менім кебек, ол Киевтан. Ол безне шундай ачык кабул итте. Безнең хәтта Рәсәйдән икәнлекне белгәч тә, ул шундай ачык безне кабул итте. Ул шундай безгә булышты. Нинди сорауларың бар? Барсында сора дип. Килгән генә мәлне яңа мәхәлләдә бөтенләй бит бер нәрсә белмисең, кая нәрсә урнашкан, кая нәрсә алырга, кай җиргә барырга, документларны ясарга, кемгә барырга, нәрсә сорарга, бер нәрсә белмисең, ул безгә барсында аңлатып, шул хәтлек әле килеп алып, илтеп куеп, менә шулай бөтен җирне күрсәтеп, бөтен күңеле белән булышырга тырышты. Безнең өчен ул шул хәтлек көтелмәгән әйбер булды. Безнең яшебездә бер балаларыбыз да бер үк возрастта. Ул монда килгәч динне кабул иткән һәм менә ислам динендә һәм менә шундый вакыйгалар вакытында без аның белән очрашып, менә шулай сөйләшеп, шундый якын аралашуыбыз, без аның белән хәзер дә бик һәр җомга очрашабыз без. Безгә киләбез, берәр кая чыгабыз бергәләшеп, пикниккадыр, парккадыр дигәндәй. Шундый безгә ни булды инде бу? Белмим, шундый этәргәч, шундый без дөрес юлда икәнебезне белергә, аңларга. Ягъни сугыш аркасында сезнең бернинди дә каршылык та, үпкә белдерү, гаип ату кебек әйберне сизмәдегез. Ул да мөхаҗир, сез дә мөхаҗир. Ул күптән инде, ул бит 15 ел элек кияүгә чыккан да төрек кешесенә монда килгән. Именно Рәсәйдән һәр көнне аралаша торган дуслар әлбәттә инде булмаган. Һәм именно менә Рамазан вакытында именно безнең белән танышу. Мин ди вообще бер кем белән дә сөйләшмим ди обычно мәчеттә. Сез ди каян белдегез ди мин рус телендә сөйләшкәнемне. Ул ниндидер төрек баласына русча ниндидер сүз әйтте. Без шуны ишетеп алып, менә шулай танышып киттек. Безнең өчен бу бик ни иде? Зур йыгынты ясады шундый вакыйга безнең өчен. Ул шундый менә безнең арада капма каршылык бернинди дә булмау безнең өчен бик трогательный булды дип әйтимме соң инде. Күңелгә тиде инде, әйе, бик. Сәлам, син кайда? Әйдә, шәйне яңартабыз, Ләйсән, шәйләрне ишик. Давай. Мин беләсеңме инде чәй бүген? Нинди?
Мәтрүшкә. Миңа Алла. әниләр мәтрүшкә җибәрделәр. Мәтрүшкә пешердем менә шундый тәмле. Әтиләрнең балы белән рәхәтләнеп, ул балның да өйдә торганда, әтиләр янында торганда бернинди кадерен беленмәгән. Менә хәзер шундый рәхәтләнеп чәй эчәбез бал белән. Искиткеч просто. Ой, субханалла. Туган яклардан, туган кешеләрдән килгән күчтәнәч бигрәк тә тәмле, кадерле була инде ул. Бик. Әйткәндәй, мишәрләр сөтсез эчә бит, әйме, төрекләр кебек. Без сөтләп эчәбез. Бик яратабыз сөтләп эчәргә. Аллам, сез мишәрчә түгел икән. Без шундый элитный мишәр. Сез Казан, Уфа татарларына охшатып чәй эчә торган мишәрләр булып чыгасыз. Минем әнинең әнисе башкорт ягыннан, бәлки шуның өчен без бик сөтләп кенә эчәбез чәйне. Сөтләп, мәтрүшкәләп, үләннәр белән менә шулай эчә торган. Аларның йортлары безнең урман içендә булган. Бабай минем лесник булган, урман içендә булган һәм алардан менә безгә килгән инде бу үләннәр генә эчә торган. Үлән һәм сөт һәм бал. Сәлам, син кайда? Ләйсән, балалар бит сине укый торган. Алар мәктәптә белем ала торган балалар. Сез ялт итеп бер атна эчендә киткәнсез дә ул. Балаларга бит укуны дәвам итәргә кирәк. Сез бу мәсьәләне ничегрәк хәл иттегез? Алар Истанбул мәктәпләрендә укыймы? Ничек белем ала? Менә бу эшне ничегрәк кырдыгыз? Без китәбез дип уйлаган көнне, шул көнне сатып алдык курслар нидә Фоксфорд дигән мәктәптә. Онлайн мәктәп, ул Россия программасы белән алар укыйлар. Шунда сатып алдык, үч сыйныфка. Һәм монда килүгә укырга тотындык. Февральдә туктап калган җирдән түгел, сентябрьнең башыннан без аларга әйттек, менә һәр көнне 10 дәрес тиз генә карап чыгыгыз дип. Бәлки берәр җирдә теге алар бит тестлар үтәргә тиешләр. Һәрбер триместр дип атала инде ул. Бездә кебек чирек түгел, триместр инде. Һәрбер триместр саен алар тестирование узалар. Шуларны ярыйсы итеп узсыннар дип, без аларга менә сентябрь башыннан ук менә бу сыйныфның башыннан ук укып чыгарга дип әйттек тә, алар тиз арада укып чыктылар аны. Июньгә хәтлек авырлыгы бердә булмады аларга. Аларга кирсенчә ошады. Иртә белән торга кирәк түгел. Кайчан телиләр шунда ялайта алалар. Ул яктан аларга теге җиңелрәк булды дип әйтимме соң инде. Алар зарланмадылар. Ой, мәктәптә рәхәтрәк иде. Аларга мәктәптә рәхәтрәк, чөнки анда дуслар бар. Менә шунарга гына. Булай мәктәп программасы авыррак, җиңелрәк дип ансына бердә зарланмадылар. Барыбер эшне оештырырга кирәк. Менә 3 бала бер фатирда, алар төрле сыйныфта укый. Яки аларны оештырырга кирәкмиме сезнең балалар үзләре укый торган балалармы? Бер фатирда, бер бүлмәдә. Алла. Бер бүлмә эчендә, ләкин бүлмәнең бит почмаклары 4, безнең бала 3 кенә. Шуның өчен почмакларга утыртасың да, эшлиләр инде нәрсәсе бар инде аның. Диван бар, кровать бар, шунда утыралар да үзләренең планшетлары белән. Безнең планшетлары бар, кемдер планшеттан инде берсенең телефоны бар, телефоннан укый, колакларына кылавычына тыга торган түгел, зур наушниклар кигезеп куялар да. Но кичкенәсе белән безгә утырга туры килде инде бераз. Чөнки ул гел татарча гына сөйләшкәч, гел ул беренче класска гына бит кирип килгән иде. Бакчада, балалар бакчасында алар белән гел татарча гына сөйләшә иделәр. Менә кичкенәсенә бераз авыррак туры килде, именно тел буенча, рус телле булганга, анда тәрҗемә итеп бирергә туры килә иде миңа, мәсәлән, белмим анда нәрсәне, математиканы мәсәлән. Аның белән утырасы булды бераз кирип киткәнче генә, ирәнгәнче генә. Булай нормаль бер нәрсәдә безнең авырлыгы булмады. Без күптән инде уйлап йөри идек, әле бернинди теге сугышның исе килмәгәндә дә әле уйлап йөри идек. Менә кызык булыр иде өйдә укып карарга. Безнең танышлар күп иде шундый өйдә укый торган. Берничә тапкыр чынлап уйлаган идек, өйдә укып карыйк әле, балаларны укытып карыйк әле дип. Һәм безгә бу эксперимент әлегә бик ошый. Ләйсән, менә чытырдап торган саф татар телендә аралашкан балалар берничә елга сезнең бу хиҗрәт кылуыгыз сузылса, аларның татар теле, татарлыгы югалыр дигән куркыныч бармы? Борчыласыңмы аның турында? Юк, без борчылмыйбыз, без кирсенчә, безнең сөйләшкәндә бар аның турында.
Оларның менә хәзерге вакытта теге закладывать итеп кала торган фундаментальный менә бу киресенчә аларга тел мәсьәләсендә яхшы йогынты ясар дип уйлыйбыз без. Чөнки без өйдә гел татарча гына сөйләшәбез, аларның мәсәлән кем белән алар сөйләшә. Әлбәттә инде алар теге онлайн уеннар уйныйлар ниндидер малайлар белән, кызлар белән. Алар анда сөйләшкәндә русча сөйләшеп алгалыйлар. Ләкин без өйдә татарча, алар үзара татарча сөйләшәләр, туганнар белән аралашалар татарча гына. Безнең теге аерым тел өчен куркып торабыз дигән әйбер юк. Хәтта озаккарак сузылса да, без аның өчен куркмыйбыз. Һәм аралашканда да, менә алар төркләр белән аралашканда, алар куркмыйча татарча әйтәләр, һәм алар бит инде беләләр аларның башка илдән икән, һәм алар бүтән төрле тыңлыйлар аларны. Төркләрен тыңлаган кебек түгел, бүтән телдә тыңлыйлар да һәм аңлыйлар аларның татарча әйткән сүзләрен аңлыйлар. Үзең нәрсәне сагынасың? Син гомумән менә Татарстандагы, Казандагы татар мөхитен сагынасыңмы? Мин аңлавымча, син анда татарлар белән, мөселманнар белән үзегезнең яндагы мәчет тирәсендә кайнагансың. Барыбер да балаларың татар мәктәбенә, бакчага йөргәнгә син татар кешеләр белән аралашкансың. Сагынасыңмы син аны? Мин күбрәк, мин бит авыл кызы, мин авылны гына сагынам. Мин Казанны бик сагынмыйм. Эшемне, әлбәттә, нинди эштән киттем, ул эшемне сагынам. Андагы дусларымны сагынам. Ләкин татар телендә аралашу буенча мин монда килгәч күбрәк аралаша башлаганмындыр дип мин уйлыйм. Мин гел телефонда кем белән булса да сөйләшәм, гел татар телендә генә. Мин эштә телисеңме, теләмисеңме, барыбер русча сөйләшергә туры килә. Мөселманнар бит алар гел татарлар гына түгел, төрлеләре бар. Көне буена русча сөйләшергә дә туры килә. Кайтасың да инде йокларга ятканда нәрсә балалар белән бер-ике сүз генә әйтеп аласың. Безнең татар теле монда ныгый. Ягъни син иле белән элемтәне тагын да ныгыттың, һәм алар белән күбрәк аралашасың булып чыга. 100% монсы дөрестән дә шулай. Дигәндә булганда нәрсә инде? Теге ярар дусларың белән аралашасың. Әлбәттә алар белән гел татарча гына сөйләшмисең анда. Мәсәлән, 5 дустың белән очрашсаң, аның берсе русча сөйләшә торган булса, син телисеңме, теләмисеңме, син рус телендә сөйләшәчәксең. Бөтенесе рус телендә сөйләшәчәкләр алар. Күптән түгел генә име, бер ара менә дусларым, туганнарым килделәр Истанбулга. Һәм Далмабакчага бардык та, мин барсында кертеп җибәрдем, үзем утырып калдым. Һәм минем янга килеп утырдылар Казахстаннан апалар. Олы апалар инде, алар казакча сөйләшәләр. Һәм мин дә аларга әйтәм, сез казахмы әллә, әйтәм, сезнең телегез шундый матур. Әлбәттә инде безнеке матуррак, мин дә аларга әйттем, сезнеке матур дип. Алар әйтәләр, әйе, без казахлар, алар казакча сөйләшәләр, мин татарча җавап бирәм, татарча сорыйм, алар казакча җавап бирәләр. Һәм без алар белән шундый бер ярты сәгать утырдык, алар белән сөйләшеп, алар үз телләрендә сөйләделәр, мин үземнең телемдә. Һәм аларның тагын бер, менә алар өч апа, тагын берсе килде дә, һәм ул казакча белмим мин ди. Нәрсә сөйлисез сез? Белмим мин казакча ди. Һәм сөйли русча. Һәм теге апалар хоп күчләр дә куйдылар русча. Бөтен сүзләре русча. Мәйтәм, әле генә шундый матур казакча сөйләшә идегез. Инде монда ди ни аңламагач, исемен әйтә инде ул апаның. Ул аңламагач ничек сөйләп торыйк инде без ди ни казакча ди. Ул әйтәм, "Но мин аңлыйм инде, ләкин русча җиңелрәк." Менә бездә дә шулук. Менә шулук бит бездә дә. Менә ничә кеше татарча белсә дә, бер кеше аңламаса, барсы да сразу күчә рус теленә. Булай монда булгач, менә безнең теге мин үземнең дусларым белән аерым сөйләшсәк тә, группа буенча, теге группалар буенча шалтыратабыз берничә кеше аралашырга. Без татарча гына рәхәтләнеп татарча сөйләшәбез. Аңлавымча, син илдәге дусларың, туганнарың белән элемтә тотасың. Истанбулда татар мөхитен булдырырга тырышлык куйганың булдымы? Килеп чыктымы ул? Эзләдеңме кешеләрне? Яки сезгә үзегезнең гаиләгез белән аралашып яшәү рәхәтрәк, гармониялеме? Менә бу кешеләрне эзләдеңме, үз кешеләреңне?
Тиги излеп йөрмәдем инде кычкырыптан, табылалар бит инде алар күренеп торалар. Менә син белән таныштык без. Аннары соң татар сабан туена барган без анда күпме кешеләр белән таныштык һәм аларның кайсы берләр белән без язышабыз, сөйләшәбез һәм монда бит татарлар оешмасы бик актив һәм алар гел ниндидер ниләр оештырып торалар, тиги очрашып торалар. Безнең әлбәттә туры килгән юк андый ниләргә. Гел бер нәрсә килеп беләгеп чыгып тора шулай. Һәм Казаннан монда ял итәргә килгән татар дусларыбыз, без алар белән әлбәттә инде күрешәбез. Һәр кем менә алар 10 көнгә килсәләр дә без алар белән бер 5 көнен уздырырга тырышабыз. Алар игътибарны нитәбез инде. Бүләсез. Әйе, бүлеп бирергә тырышабыз, әлбәттә инде алар безгә якын, хәтта Казанда без алар белән теге бик аралашмасак та, монда инде алар якын кеше кебек шундый рәхәтләнеп, теге наедине сөйләшеп, төрле ни кызык безгә кызык булган темаларга сөйләшеп, шундый нидәбез инде. Тырышабыз әлбәттә, минем ирем әлбәттә теге кеше белән аралашырга яратмый дип әйтмим инде, но өйдә яхшырак анарга. Өйдә яхшы. Шундый, миңа күбрәк аралашу күбрәк кирәк инде. Балалар ылысы әтисе кебек анарга бик аралашып торырга кирәкми. Кызым минем кебек анарга аралашырга кирәк, татарча сөйләшергә. Бөтен хатын-кызларга кебек башкалар белән дә аралашу кирәк. Әйе, лештик сатырга рәхәтләнеп, әйе. Сәлам, син кайда? Ләйсән, бу мөхаҗирлек сезнең хиҗрәт кылуыгыз озакка булыр дип уйлыйсыңмы? Ничегрәк син күз алдыйсың? Кайту турында хыялланабыз, ләкин мартны көтәбез, белмим, мартта ничек булыр менә вакыйгалар. Аннан соң да бит әле менә бу вакыйгалар бетеп тә кайтырга, нинди илгә кайтып керәсең син? Анысы да бар бит әле. Но теге куркып бөтенләй куркабыз дип әйтү дөрес түгелдер инде дә, но барыбер балалар өчен бераз переживать итү бар генә. Ләкин без дөрестән дә ышанабыз, бу озакка бармас һәм мартлар тирәләрендә бәлки бу хәлләр узыр һәм без кайтырбыз дип ышанып калабыз. Ләкин һәр көнне төрле хәбәрләр караганнан соң безнең икеләнү, күңелдәге икеләнү арта бара дип әйтимсең инде. Ләкин ышаныч барыбер өметләнәбез. Менә хәзер безнең менә бу военжа алу мәсьәләсе яңадан туачак инде менә анда әле тагын эзләтәсе бар һәм безгә бирәләрме юкмы? Хәзер һәр көнне менә бу рус чатларында язалар инде. Вот безгә бирмәделәр, безгә рөхсәт бирмәделәр монда яшәргә дип, продлевать итү белән бик авыр дип инде язалар. Белмим, менә без өметләнәбез. Әлегә калдырырлар безне һәм инде сугыш бетүгә без өйгә кайтырбыз дип, өйгә түгел инде менә илебезгә кайтырбыз дип, әти-әни янына кайтырбыз дип, балалар үзләренең дусларын күрерләр дип, туганнарны күреп шатланып бергәләшеп бергә булырбыз дип инде без нитеп торабыз инде. Бер-беребезгә әйтеп тормасак та, аны теге колакны кытыклап тормасак та, барыбер һәрберебезнең күңелендә бар ул хис, өметләнү. Нәрсәдән менә көч табасың син, Ләйсән, шушы мөхаҗирлектә? Шушы өметме? Шушы өмет яшәтәме сине? Нәрсә көч бирә сиңа? Көч бирә дип, ирем белән бергә булгач, балаларыбыз безнең янда булгач, безнең инде теге географически кая булу безгә авырлык китерми. Белмим дә безнең теге көч табам, менә үземне заставлять итәм дигән нәрсә юк миндә, белмим. Минем иремдә дә аны юк. Балаларның әлбәттә пока әлегә без түзәбез шундый нәрсә бар. Ләкин алар да мискинлектә, ой, мин сине шундый кызганам дип әйтерлек, шундый мискинлектә яшәмиләр инде алар. Алар да безгә бергә рәхәт. Менә без ярты ел аерым тордык. Бүтән җирдә, илдән башка җирдә бергә яшәү күпкә яхшырак, чем ирем бер җирдә, мин бер җирдә, балалар анда икеле хәлдә. Шуның турында уйлап торганча, бергә булып, нитеп тору күпкә күңеллерәк инде. Менә шул гаилә һәм бердәм булып яшәүдән көч табасың инде, димәк, син дә әйтмәйлисең. Әйе, шулай әйтсәң дә буладыр. Син менә нәрсә? Ничек син табасың? Менә синең гаиләң юк әйме, синең балаларың юк. Син ничек көч табасың? Мин менә үземә шундый сорау бирер идем, үзем генә булсам, мин каян табам көч?
Менә ул кызык сорау. Бер яктан мин гаиләле кешеләргә урнашу, китү, яңа җирдә урын табу күпкә кыенрак бит инде. Ләкин шул ук вакытта бер-берсенә терәк булу да шул кадәрем җиңеллек бирә. Ягъни рухи яктан җиңеллек бирә. Шуңа күрә тегеңә җиңел, бусына кыен дип әйтеп булмый берничек тә. Шуның белән без бүгенге сөйләшүне тәмамлыйк. Шәйләр эчеп бетелде. Без Истанбулда яшәүче Ләйсән белән сөйләштек. Ике күрше чәй эчтек. Ә син кайда? Безне ишетсәң, әйтер сүзең булса, яз әле. Сәлам, син кайда подкастын сез бөтен музыкаль платформаларда, Телеграмда, Ютубта, Инстаграмда таба аласыз.